Исәнмесез, саумысыз, Мәйдан каналын караучы хөрмәтле тамашачылар. Эфирда лаеклы хит тапшыруы һәм бүген 1 сәгать дәвамында сезнең белән мин Илшат Вакказов булырмын. Табан төшкән кайнар яңалыклар, эксклюзив әңгәмәләр, булар бары тик лаеклы хит тапшыруда гына дуслар. Шуңа күрә телевизор экраннарына якынрак урнашыгыз. Без башлыйбыз. Вәли белән Гөлназның танышу тарихын сөйләп китим әле. Алар музыка училищесында танышкан, сыйныфка килеп керүгә Вәли күңеленнән генә мин бу кызга өйләнәм дип уйлаган. Кыз сорага кайткач, Гөлназның әти-әнисе кызыбызны укырга дип җибәргән идек. Бик иртә бит әле. Иртәгә йоклап торгач сөйләшербез дигән. Ләкин кияү балакай үз дигәненә ирешкән. 19 яшьлек Гөлназга өйләнгән. Хәзер алар бәхетле гаилә булып яши, 2 бала үстерә. Окыяулык бүлә гиткән беренче елмаюыңда шунда ук булган икән. Бәләкәйдән өйрәткәннәр фикерләргә, уйларга. Күз тимәсен, субханалла, иманлысың шуңарга. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Курыкмыйсың бер нидән дә, Аллаһтан гына куркып. Балкы әле бар дөньяга, исламның нуры булып. Ирең үзлеп сөя сине, куйныңда күпме бала. Син бит якты җир йөзендә, иң бәхетле ана. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Иманың бер күлеп тора һәр кигән киемеңнән. Бар мөселманнар ярата син өчен күңеленнән. Патшаларда, дәрвишләрдә башы я синең алда. Шын мөселман кызыгына бәхетле була ала. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә.
Дилия Әхмәтшина 9 yaşından beri jırlый. Ул төрле жанрларда иҗат итә. Алай гына да түгел, Дилиянең репертуарында төрле телдәге җырлар урын алган. Әйтик, беренче җырларын ул 2011 елда инглиз телендә яздырган булган.
Бу атнада Рамиля һәм Рамил Хәйретдиновларның уллары Салаватка 7 яшь тулды. Улыбыз быел мәктәпкә барачак, холкы буенча әнисенә охшаган, бик тыйнак, дөнья артыннан кумый, кешедән көнләшми, үз көенә йөри торган бала ул. Кечкенәдән мәчеткә тартыла, атнага 2 тапкыр мәдрәсәгә йөри ди Рамил. Салаватның туган көнен гаилә дуслары белән үткәргәннәр. Без дә Салаватны котлыйбыз, бәхетле киләчәк телибез. Bağışladım Күңелемнең сагыш моңнарын Йокыларга китсәм сине уйлап атып таңнарым Сиңа килдем үтеп гомеремнең Каршылыклы авыр юллары Ач әле ач миңа йөрәгеңнән Яшьлек серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңелкәем инде шатлансын Бәхетебез бикле ятмасын Бәхетебез бикле ятмасын Урап хыял тауларыннан Сиңа килдем, сиңа карыйм мин Ничек икән инде Йөрәгеңә ачкыч табыйм мин Синең өчен генә мин бит яшим Ничек икән сиңа ярым мин Ач әле ач миңа йөрәгеңнән Яшьлек серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңелкәем инде шатлансын Бәхетебез бикле ятмасын Ач әле ач миңа йөрәгеңнән Яшьлек серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңелкәем инде шатлансын Бәхетебез бикле ятмасын Бәхетебез бикле ятмасын Бәхетебез бикле ятмасын Җырчы Аида төнлә начар төшләре күрү турында сөйләде. Ул төшләрне тәгаен хәтерләмим, әмма алардан соң тынычлану өчен берникадәр вакыт кирәк. Телевизор карап, музыка тыңлап тынычланам. Аннары гына йокыга китәм ди Аида. Элегрәк бу хәл еш кабатланса, хәзер сирәгәйде ди ул.
Bugün mиңа әллә ниләр булды. Өзгәләнеп сине сагынам. Үзем бик аңлыйм анда сыман. Сагынудан инде арылган. Бүген миңа әллә ниләр булды. Күңелемә сагыш агыла. Сине генә, бары сине генә кайтарасы килә яныма. Бүген миңа әллә ниләр булды. Бөтенесен искә төшердем. Син янымда булган чакларымны өр-яңадан гүя кичердем. Бүген миңа әллә ниләр булды. Күңелемә сагыш агыла. Сине генә, бары сине генә кайтарасы килә яныма. Бүген миңа әллә ниләр булды. Күңелемә сагыш агыла. Сине генә, бары сине генә кайтарасы килә яныма. Бүген миңа әллә ниләр булды. Сине генә йөрдем сагына. Алга таба яши алыр өчен я койлардан алыйм сабырлык. Бүген миңа әллә ниләр булды. Күңелемә сагыш агыла. Сине генә, бары сине генә кайтарасы килә яныма. Бүген миңа әллә ниләр булды. Күңелемә сагыш агыла. Сине генә, бары сине генә кайтарасы килә яныма. Сине генә, бары сине генә кайтарасы килә яныма. Бу арада артистлар хушлашу язулары урнаштырды. Алсу һәм Азат Фазлыевларга кызыгызны күрсәтеп калыгыз инде дип язганнар. Күрәсе кеше күрде инде аны. Әлегә куймыйбыз ди Азат. Сер итеп кенә әйтәм, Зифа куеп куйган әтисе. Әтисенә охшаган кыз бала бәхетле булыр ди. Иншаллах, шулай булсын. Язар алдыннан уйла, сөйләр алдыннан тыңла.
Йөрәк белән хәл иткәннәр һәр вакыт дөрес була. Bir kimden birini kütmez, sirlerini bilgirtmez. Havalarda yıldız sanap, boşqa ömrün ötmez. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телә матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телә матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Үзеңне кадерлә, дөресен генә сөйлә. Кем генә булса да аңа бары яхшылык телә. Bir кайчан төшмә түбән, тырыш булырга өйрән. Уңышларга ирешүләр барсы тора үзеңнән. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телә матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телә матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Зарлануны үз итемә, миннән булмый дип әйтемә. Вакытынан алда килеп, бәхет йомгагын сүтемә. Иркен сулап яшәргә, булдырырга яшенәргә. Үрнәк булып, кирәк булып, җирдәге кешеләргә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телә матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Телә матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Телә матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Лайыклы хит кунагы татар эстрадасының өметле артисты Ирина Сайфуллина. Сәлам, Ирина, ничек кәефләр? Күптән түгел генә авырып алгансың икән, нәрсә булды? Сөйләп кит әле. Сәлам Илшат, әйе, кәефләр бик әйбәт минем. Менә күптән түгел шулай балалар белән бергә авыртып алдым. Шул хәзер инде үземне бик әйбәт хис итәм. Ял итеп алдың инде әзрәк, барыбер. Әй, әзгә Җыйдым. Җыйдым, әйе, җыйдым. Аңлашылды. Иҗаттан нинди яңалыклар бар соң? Яңа җырлар языламы? Яңа җырлар языла, яңа җырларны биреп торалар, карап торам, үземә яраткан, үземә ошаган җырларымны алам инде. Димәк, эш кайный. Эш кайный, әйе. Афәрин. Әйдә бераз хыялланып алыйк әле. Әгәр 10 миллион акчаң булса, аны нәрсәгә сарыф итәр идең? 5 миллион Илшат сиңа бирерим. 5 Куйдым миллион кесәгә. әйе, үземә калдырырым. Ипотеканы ябырым. Иҗатта кайнарым. Ротацияларга бирерим. Яңа җырлар, клиплар төшерерим. Бик бәхетле булыр идең. Сәяхәткә барырым, әйе.
Шәп. Ирина, хәзер музыка темасына берничә сорау бирәчәкмен. Аларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Димәк, беренче сорау. Син әзерме? Әзер. Киттек. Фәридә Кудашева кайда туган? Башкортстаннан ул. Дөрес. Икенче сорау. Эх, Сәвәләй, Сәвәләй җырының көен кем язган? Виталий Агаповтыр. Дөрес, Виталий Агапов. Фортепиано, пианино яки рояльдә барлыгы ничә октава? 6 яки 9? Монсы белмәсәм миңа, конечно, бик начар була. 9. 9. Дөресме? Дөрес. Император Александр I нинди уен коралында уйнаган? Рояль яки скрипка? Рояльдер. Скрипка шул. Ай, белмәдем инде. Ирина, мондан булай, бер дә белмәсәм миңа шалтырат. Ярар. Аңлатырым мин сиңа. Җырны дәвам ит. Агыйдел суы тирбәлә, уртасында сал булса, суга салсаң калкып чыгар. Безгә насыйп яр булсамы? Әлбәттә, дөрес, афәрин. Җавапларың өчен рәхмәт, Ирина. Уңышлар теләп сау булашабыз. Рәхмәт, Илшат. Дуслар, минем клип өчен тавыш бирә аласыз. Уңышлар сезгә. Таллар җырлый таң аткач, моңлана кояш баткач, тал кызлары ни хәл итсен, сандугачны шаткач. Чишмә буе тал тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе талларның шаулаулары, сандугачның сайрап диң ярын сайлаулары. Чишмә буе тал тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Монда икәнен белгән, чишмә буена килгән, синдер ул бәгыркәемне телемләп телгән. Чишмә буе тал тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк арасы сирәк, яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Ашкынып тора йөрәк. Ашкынып тора йөрәк. Уй хисләрем буран җырының клибы елның көз һәм кыш фасылларында төшерелгән. Кыш фасылын төшергәндә бик üşедем. Әле дә ярый суык тимәде ди Алина. Клип өчен матур гәүдәле пәһлүән егетне табу җиңел булмаган. Игътибар иткәнсездер. Клипта шишенеп төшкән кадрлар да бар. Тагын да бурычлырак кадрлар бар иде. Әмма аларын клипка кертмәскә уйладым. Чөнки улым үсеп килә дип аңлатты Алина Сафиуллина. Бу клипта иң мөһиме шул геройлар бергә кала. Мәхәббәт тантана итә.
Қарлы яңғыр яуа, сағышларға сала, ялғызлықта қалған жанымны. Тілә бәғірімні, үзе өзегімні, юғалтулар сүйген ярымны. Ой, хисләрім буран, юлларымда тыман, йыллар қоқлы юзыған ғүмірні. Ойлайм өткенлерні, сүйу исен әлі, көңіл күтә хаман өзіңні. Қарлы яңғыр яума, хисләремне юма, ялгыз итмә кабат жанымны. Мәхәббәткә тимә, юлларымны күммә, адаштырма сөйгән ярымны. Уй, хисләрем буран, юлларымда тыман, йыллар каплы юзыган гомерне. Уйлыйм үткәннәрне, сөю исән әле, күңел көтә хаман үзеңне. Аппақ қарлар яуа, аклык сафлык теләр, дөнья бәрхет шәлен ябына. Қарлы сукмак буйлап, сөйгән ярым килә, яумый торчы сөю хакына. Ой, хисләрем буран, юлларымда тыман, йыллар каплы юзыган гомерне. Уйлыйм үткәннәрне, сөю исән әле, күңел көтә хаман үзеңне. Уйлыйм үткәннәрне, сөю исән әле, күңел көтә хаман үзеңне. Күңел көтә хаман үзеңне. Азали Вәлиева социаль челтәрләргә бик бәйле булуын әйтте. Instagram ябыла, эшләмәячәк дигәч, куркыныч булып китте. Әллә нишләдем. Без артистлар социаль челтәргә шул кадәр ияләндек ки, аннан башка бик кыен. Эшли генә күрсен ди Азалия Вәлиева. Алда томан, артта томан, бір мәлдә никтер тукталып калам, тукталып калам. Юк шигенем, юк тукталмыйм, хыялга атлар, сукмаклар табам, юлларны табам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем тиккән чагында,
бақыр деп ойламағыз. Бір вақытта да Шабан бәхет қаршысына көңіл түшсе де, күшім бітсе де, қояш батса да. Жүрегім тепкені шағында, сулышым алғаны шағымда, бәхетім янда болығанда, тоқталмам да, тоқталмам. Дауылдан соң күн аязып, қояш балқыса, дүния нұрлана, жиһан нұрлана. Нұрын сибәр қояш болып, шатлық үләшіп, яшик дүнияда, яшик дүнияда. Жүрегім тепкені шағында, сулышым алғаны шағымда, бәхетім янда болығанда, тоқталмам да, тоқталмам. Жүрегім тепкені шағында, сулышым алғаны шағымда, бәхетім янда болығанда, тоқталмам да, тоқталмам, тоқталмам да, тоқталмам. Россияның һәм Татарстанның халық артисты Венера Ганиеваны әледән-әле төрле бәйгеләргә чакыралар. Әйтик, күптән түгел ул Сандугач конкурсында жюри әгъзасы булды. Бу атнада Венера ханым Мирас дип исемләнгән халыкара конкурс катнашучыларын бәяләде. Шундый остазлар, укытучылар булганда, татар сәнгатенең киләчәге бар әле, дуслар. Appak karlar yağwa kazanıma, akmağınarda eri akkallam. Min özümde akkar bir tügüdey, mıngnar kışağında şaykalam, mıngnar kışağında şaykalam. Aklıqına barı saflıqına, dilim sina dilim qazanım, akımetim kebek akarlarda, devgizler salıp uzamım.
лайыклы хитта кунакта моңлы, талантлы җырчы Марсель Нургалиев. Исәнмесез, Марсель, ничек хәлләрегез? Исәнмесез, Аллага шөкер. Марсель, без сезне җырчы дип кенә түгел, җырлар язучы буларак та беләбез. Тәүге җырыгызны Себердә язгансыз икән. Ничек булды ул? Ул җырны мин күптән язам иде. 1-2 ел күбрәк яза башладым. Соңгы елларда. Соңгы елларда Илһам уянды. бер 50 җыр язылды инде. Анда без 1 ай эшлибез, 2 ай эшлибез кайбер чакта шул вакыт булганда инде шулай иҗат итеп ятам. Афәрин. Нинди жанрдагы җырлар күңелегезгә якынрак, Марсель? Мөхәббәт турында инде. Ансы Беренче урында. Беренче урында бөтен җырлар, шундый җырлар инде. Аннан соң туган як. Яшьлек турында. Үзегезнең яшьлек турында. Үзегезнең мәхәббәт тарихыгыз. Шулай. Юк, үзем җырлар ничек бирәләр, шулай язлайм. Тамашачыларга Марсель Нургалиевның шәхси тормышы да кызык. Шул хакта сөйләгез әзрәк. Мин хәзер Казанда яшәйм, үзем туган Азнакайда. Азнакай егетесез? Ишеттегезме? Монда семья белән торам. Хатын, малай, әле малай күптән түгел генә армиядан кайтты. Әле мин ялда. Кайсы якларда хезмәт итте? Хабаровскида. Шәп. Мотострелковый дивизияда служит. Хәзер әле мин ял көн, минем ял вакыты 26-сы инде мин эшкә китәм. Сез димәк, тегендә дә өлгергә тырышасыз, монда да. Күрдегезме, дуслар? Марсель, әңгәмәнең сораштыру өлешенә килеп җиттек. Мин биргән сорауларга тиз генә җавап бирүгез сорала. Сез әзерме? Әзер. Беренчесе, Флёра Сөләйманованың туган урыны. Түбән Кама, Нижекамск. Гайбәт, афәрин. Скрипка уен коралы кайсы илдә барлыкка килгән? Франция яки Италия? Страдивари, Италия. Италия, афәрин. Су буеннан әнкәй кайтып килә җырын кем язган? Луиза Батыр Булгари яки Сара Садыйкова? Так. Хәзер. Уйларга кирәк монда, Марсель. Мин уйлыйм, Луиза Батыр Булгари. Дөрес. Бишле. Көндәлегезне бирәсез. Рәхмәт. Ике кешедән торган төркем ничек атала, Марсель? Менә без ике утырабыз, дуэт инде. Иң җиңел сорауларның берседер инде бу. Шулай. Иң зур музыка уен коралы. Менә хатын белән телибез органный музыкага, концертка. Теләк бар. Килеп чыкмый. Бар бит булмый. Орган дип уйлыйм инде. Орган. Дөрес. Афәрин. Җавапларыгыз өчен рәхмәт, Марсель. Сезнең белән саубуллашабыз һәм җырга күчәбез. Уңышлар сезгә. Рәхмәт бик зур. Талдан талга кунасың ла, мұңлы киләк сузасың. Йөрәгемә уйлар салма, кайда син сандугашы. Күзәтәм таллардан сине, сайгуларыңны тыңла. Сөйгәнемә хәбәр салшы, яратам аны чынлап. Сайрап жырласыла килә сандугашым киеңә. Мөхәббәт аңлатыр идем бердән бер сөйгәнемә. Сайрап жырласыла килә сандугашым киеңә. Мөхәббәт аңлатыр идем бердән бер сөйгәнемә. Birden bir sügənəmə Soyra sandуғашым Daldan dalğa qunasın Мұңлы киләк сузасın Sandуғашым süyüləksiz Ömürlərim uzmasın Soyrap jırlasıla kile sandуғашым киеңә. Мөхәббәт аңлатыр идем
Birden bir süygeneme Soyrap jırlasıla kile Sanduğaşım kiyene Bir haber anlatır idim Birden bir süygeneme Birden bir süygeneme Soyra sanduğaşım Sanduğaşım Soyrap jırlasıla kile Sanduğaşım kiyene Mühabbet anlatır idim Birden bir süygeneme Soyrap jırlasıla kile Sanduğaşım kiyene Mühabbet anlatır idim Birden bir süygeneme Birden bir süygeneme Soyra sanduğaşım Лайыклы хит тапшыруы бүгенге тәмам, дуслар. Әле генә караган клиплар өчен Мәйдан ТВ сайтына кирип тавыш бирергә ашыгыз. Чөнки җиңүченең исеме инде киләсе атнада билгеле булачак. Ә мин Илшат Вакказов сезнең белән киләсе очрашуга кадәр сау булашам. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.